Мәйтәм ауырыш герминем жеткәгә төшә инде. Жәйе белән саубуллашу, шоубез тапшырының жәйге сыңғы тапшырын тәкъдим итү миңа йөкләнгән. Ләкин ауыр эштән курка торганнардан түгел мин. Шуңа күрә тизрәк шоубез тапшырын башлап җибәрик. Мин иркә сезгә барын да сөйләргә әзер. Киттек. Бу тапшыруда Диджеразикның Рамазановтар ғаиләсе нәрсә белән сыйлавы, Есе Бәдірдинованың димше болуы, Рифатның Мәскәуіні яуларға еруі хәм Татар радиосының туған кенш арасынан қызықлы репортаж. Қарызай бұлар бік көп. Шылай болғаш, башлайбыз. Мәскәу егіті Диджерадик бұл кеннәрді туған яқлары Рыбушкинда ял етіп, имә шәкәтләре белән қайнашы бірей. Әллә моны ишетеп, әллә узып барышлыгына Ризат һәм Зинирә Рамазановлар Радикка кунакка кергән. Бишәрләргә хас булганча, җирче егет Рамазановлар гаиләсен һәм берничә артистны тиешенчә итеп сыйлаган, кунак иткән. Ай, мәйтәм җанаш, Радик, миңа да ял кымаш оламас, килеп китәрмен әле. Кайсы кайында, кайсы син, Айралми дик тұрам, Ялығыш қайыны, Құшқанымын, Мен аны сен деп тұрам. Елсе Бәдірдинова демші қоршық қайренген бітәлі. Бір кіні сторисын қорасам, бір егітке қыз үзләп ята. Сізден әйде үйләнішәбіз программасын ұлап тапса да, аптырамим мен бұ Бәдірдиноваға. Өзі бұл қақта мені нәрсе сіледі. Бұл менің племянник, шуынды, шибәр, ақылы жігіт, нефтянник. Ауылға қайттым да, мәйтем, жен үйләнәсің бұл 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 қошан, қызлар ек бұл ауылда дей. Мәйтем, бұл бұл бетінде қортаясың, давай әйді үзлікті, үзі күлі ашырық-шырық. Мен наспыр мәйтем қаға қоям бет инстаграмға. Азыр бүтін Татарстан білән, Артур племянника қыз үзлейбіз. Қызлар, ир заты керек болса, Илсиеге туры яза аласыз. Ул тавыр да, күйеуге де беріп жіберер. Ялғызы башымы зұр бақшам бара бақша башымы тал керек Әлі әкімді керек түрі Путинге бігер керек Күнді мұнша яғарыйды мәш ұшсам да бік сирек Бік матуры да керек түрі Путинге бігер керек Бәк матуры да керек түрі Путинге бігер керек Илмир Нагимовның қызы жылап екен. Әй-әйе, ұшанмасағыз, Илмираның инстаграм аккаунтына кіріп қарағыз. Юг инде, қыз бит мұңлы бала екен. Шулғына, жерші әйтуінші қызлары Ясмине оның язған қайбір мұңлы жерларын тыңлағанда шулай елі екен. Міне, шираттағы ижат жемішін ғайледегілерге тыңлатқанда, Ясмине қабат үксіп-үксіп елі. Видеоны қарап кетей. Рифат Зарипов Мәскәуіні яуларға жиынып ерей. Мәш келіп, жерші Мәскәуді концерт қойарға планлаштыра екен. Үзіне ептешке дұстын Рамил Шараповында ертінекші. Датысы бегіленген, костюмнар сайланған концерт программасы да әзір. Тамашашыларғына келсін инде деп келді жерші. Ұғышлар, Рифат, болдырасын. Концертлар залы шығырым тулы болсын деген тілекте қалам. Әбәттің яным бірләп Яраттырдың ғашы еттің менің ішіләп Юларымда ерім сені ерім көзіләп Бары сенді, бары сенді, яшы ерәп TMTV Production бұл және тулы сынша клиплар түшіріп өткерді. Міне әлігі екісі үстінлердің нәтижесі Танылып келуші башқарушы Илвира Юсупованың ғымірлікке бұл сен янында жерына түшірілген клипнің қысқа вариантын қарап өтек.
Башкортстан дусларыбыз Рустем һәм Ләйлә Галиевлар да TMTU Production коллективы ярдәмендә Яшим сөю назларында композициясына клип төшергән. Карыйк. Гимва Руслан Кирамудиновның «Ярат мені» деп жерлаған хисле жерлары да клиплы болған. Оны шулайып TMTU Production коллективы ижап иткен. Тезден ол зәңгәр экранларға да шығар. Ә әліге тизерін қарап етек. Татар радиосы радиостанциялар шелтәре 23 август көнне Горький Әмәт паркында туған көнін өздірді. Радиостанцияға енді 17 яш, әй көңіл ашып та қарадық. Сіз яраткан жершылар, анатылмасылы китлар, хәм шәп энергетика. Дамир Зинатулиннің қысқа репортажынан сіз мұны өзігіз де тұярсыз. Сәлем, достар, татар эстрадасының иң яқты йылдызлары, мүңләгән тамашашы һәм инде җәйнең иң популяр хитлары. Без бүген татар радиосы туған көне уңайыннан оештырылған зур концертта мин Дамир Зинатуллин һәм без башлыйбыз, бездән айырылмагыз. Дуслар, быйылғы аша студияда Айва Садыров, Айсылу Лерон, хәйерле иртә Австралия. Исәнмесез? Хәйерле кич, бәйрәмле. Исәнмесез? Сөйләп җибәрегез әле, эфирга чыкканда иң курккан әйберләрегез нәрсәләр иде? Иң қорыққан әйбер, мына біздің мындағы әлемтә, ауыл башқарыла біздің телефон аша, интернет аша деп әйтегенде, шуның үзілуі. Бірінші күнде біз бірнеше қадар проблемалар кешірдік, чүнки күйлегенде азғына тұтқарсыздықлар барлыққа келді, ләкин бүгінгі күнде әлемтә бар, һәм студия бізді ишетә. Сізге бик көп артистлар келді, алар белән аралаштығыз, жанлы аралашу болды. Иң истә қалған артист, иң жанлы аралашу кім белән болды екен? Біздің кешегі акустик концерт бик күшлі болды, Филюс Кахиров келді. Аның фанатлары да біздің тамашашылар жиылғандар еді кеше, һәм енді өзіне көре бик қызықлы концерт болды, чөнки ол жырларын жырлады, бірге бию мүмкінлігі де болды жыршылар, жыршы боларақ һәм тамашашы белән, шуңа көре иң истә қалған шул болған бір бірай. Әлбәттә, Илсия, Илсия менә әлеге вакытта менә шушы иң тәмлесен ахырга калдырган кебек, әйме? Әлбәттә, әлбәттә. Илсия менә монда килгән халыкка концерт алдыннан чыннан да берни кадәр энергия бирә һәм куандыра шушы көйләре, шушы авазлары белән. Ни өчен хәерле иртә Австралия тапшыруы? Ни өчен сез әлеге студияда? Айбазга бирим әле бу сорауны. Монда бик җайлы. Әгәр дә безнең сетканы карасагыз, хәерле иртә Австралия программасы сәгать 5-тән 7-гә кадәр чыга. Без дә әле инде бүген сөйләп табырга тапмаска булдык. Шуңа күрә шушы вакытта үзенең традицион вакытына чыга ул программа. Хәерле иртә Австралиясы ул тапшы иң актуаль тапшыруларның берсе. Мин шулай дип беләм. Яңа сезонда нәрсәләр кертергә икән безгә? Яңа сезонда яңалык булачак. Алып барышларға келгенде Айваз һәм мин студияда қалашақбыз бірге. Ә үшінші біздің экспертіміз психолог болашақ ала берсам. Бұл енді өзіншәлік, әйе, чөнки біз һәр уақыт шундай кискен проблемаларды көтәребез, анда эксперттан башқа мүмкін түгел. Біз енді теге өзі біздің башқына жетмей аларын шешіп бітірерге, шуңа күрә мында бір эксперт керек деп ойладық та, бұл яңа сезонда енді біздің психолог өзінің кеңесшілерін берешек. Мен қарап тұрамын, енді эфирға да шығырға уақыт жетті бұға, яйме? Біздің эфирға шығырға уақыт жетті. Достар, биылғы татар радиосының жәйге ашық студиясы өзінің ішін тоқтатты, һәм енді зур концерт башланып кетті. Көріңіз. Бүгін сіз де бәйрәм татар радиосының туған күні. Сен бүгін жетекшілеріңнен тілесе нәрсе сұрарға мүмкінсің. Нәрсе жетмейсің, асыра? Копия машина. Қызмет хақы көбірек. Шоярдан. Мына шушындай бәйрәмдерне көбірек ұйыштырсыңдар. Татар радиосы ол иң бірінші. Дәвам ит. Нәрсеге? Ни себепле?
Чөнки бездә иң яхшы диджейлар, бездә иң яхшы җырлар һәм иң яхшы кайф бездә. Чөнки без иң беренче. Чөнки Татар радиосының тыңлаучылары иң шәп кешеләр. Татар радиосында эшләмәсәң, кая эшләр идең икән? Мин үзем Актаныш районыннан, авылдан. Шуңа күрә әгәр дә мин Татар радиосында эшләмәсәм, авылда даярка булып калыр идем. Шофер мәсәлән. Чөнки инде мин рульдә вакытта, һәр вакыт җыр белән, музыка белән гадәттә. Шофер, ләкин Татар радиосын тыңлап. Әйе, әлбәттә Татар радиосын тыңлап. Кичкене вакытта хыялланган идем ничектер хирург булырга, аннан соң акрынлап хыяллана башлаган идем эчке эшләр министрлыгында эшләргә. 17 яшь Татар радиосында, 17 ел элек син нәрсә эшләдең, нәрсәләр турында хыяллана идең? Искә төшерә әле. Мин мәктәптә укый идем, беренче класска кергәндә булган чакларым һәм инде берәр кашан шушындый иң тәкә, иң зур радиода җырлау минем уйларыма кермидә иде хәтта. Һәм инде бүген мин монда җырлыйм, мин бәхетле. 17 ел элек, әйме, хәзер әйтәм, миңа 9 яш иде. Мин инде 3-нче класста укыйдырым. Җыр мәсьәләсен мин уйлап та бирмидерем, укыйдырым, рәхәт иде ул чаклар, бик рәхәт иде. 17 ел элек мин укыйдырым Казан мәдәният һәм сәнгать университетында. Минем планнар бик зур дан иде. Мин инде җырлый башлаган идем. 17 ел элек кияүгә чыктым мин. Нәрсә турында хыяллана идең ул вакытта? Киевгә чыгарга яраткан кешеме. Ләкин берсе урыс, берсе татар булганга безгә рөхсәт бирмәделәр. Ләкин аннары рөхсәт бирделәр. Айгөл, минем зур мәхәббәтемне кире кактың. Мине яратмыйсың. Әйт әле, нинди егетләр сиңа ашый? Сифатларын. Синең гел бер үк сораулар булырдыр инде дә мир. Мин бер чылам. Бер чылма барысы да дәрти, барысы да әйбәт. Бүген бит зур бәйрәм. Бүген Татар радиосының туган көне, бүген шундый зур концерт. Һәм инде нинди егетләр ашый? Тегендә бер матур егет һәм аны тегендә бер матур егет бар. Аннары күрсәтермен сиңа, яме? Сиңа бу егет ошыймы? Матур бит. Матур. Все, бергә буласызмы? Ярар. Юк, дигми сиңа бүтән сырларымны әйтергә тиештең әле. Кызарып чыктың дөресен әйткәндә. Ну ярар. Фәрит дустым әйтәле, ни өчен без сине һаман өйләндермибез? Әлегә кап кар, әлегә көнгә кадәр тауып булмый бит. Нишләтемсән дустым? Рамил. Ә сиңа нинди кызлар ошый? Әйдә әле әйтеп чыгам. Беренче вариант А. Матур. Б. Бай. В. Синең җырларыңның сүзләрен белә торган кыз. Юк, өч вариантның берсе туры килми. Миңа кирәк мине яраткан кеше. Мин аңлый торган кеше. Шуңа күрә әле көнгә кадәр аны тауып булмый һаман. Менә бүгенге концертта кем ошыйсың, әйт әле. Кемгә чыкмаганнардан монда безнең Айгөл йөри. Рахимова, әйбәт. Айгөл, мин күптәннән сине күзәтеп йөрим. Син шуңа әле сөйкемле. Иң беренче әлбәттә миңа синең күз карашың ошый, йөрәккә үтеп керде. Бәлки шушы минем охшашлык җавап булыр синең яктан да. Бәлки киләчәктә нишләр без аралашып китә алырбыз синең белән. Ничек уйлыйсың? Уйлашырбыз, яме, сәхнә артында. Фәрит Низамиевка кыз эзлибез, сиңа хатын кыз эзлибезме? Ну, Фәриттан калганы ярый инде миңа. Фәрит начар егет түгел, шуңа күрә мин аңа эзләргә булышам. Шуңа эзләгәндә аннан калганы миңа ярый. Ие, главный Фәрит кәйбәт булсын. Син әле һаман таба алмыйсың, һаман иләндермибез сине. Ни сәбәпле ул? Булам инде бу кашан булса да. Мин генә түгел, бу минем сорау түгелдер син әйткәндә. Сиңа ничә яш хәзер? 25, 25. Сиңа да ул сорауны, менә 25-24 иләләрендә инде ул сорауны бирә башлыйлар. Ләкин беләсезме, менә бабай ничек куша, дөрестән дә шулай булыр дип көтеп йөрим, алла берсә булыр. Татар радиосын нәрсәсез күз алдына китерә алмыйсың син шәхсән? Ой, Татар радиосын нәрсә, бик күп нәрсәдән башка күз алдына китерә алмыйм. Безнең яраткан коллективтан башка Татар радиосы булу, Татар радиосын күз алдына китерә алмыйм. Безнең җырчылардан, Татар радиосының аның үзенең фанатикасы бар дип әйтегендә, үзенең җырлары аны менә хәтта белмәсәң дә тыңлаганда нинди радио, Татар радиосы кәрен аңлашылып тора. Безнең үзебезнең җырлар, үзебезнең энергетика, шуңа күрә менә шуннан башка күз алдына китерә алмыйм. Татар радиосыннан нәрсә сорар идең? А, бер елга бушка ротация сорар идем. Рамил Айметдинов Ульян егете Татар радиосы Ульянда тота. Син ничә яшьтән тыңлый башлаган Татар радиосын? Сынаганым юк, ләкин үсмер чакларымнан ук. Әйе. Һәм бүген көндә дә тыңлыйм әлбәттә. Туганнарың тыңлыйм, әниең тыңлыйм сине, ишетәләрме? Бөтен дусларым, туганнарым тыңлыйлар әлбәттә. Татар радиосында иң беренче җырлаган җырың, яңгыраган җырың нинди иде?
Мин хәтерлим, ничә ел элек икәнен белмим, но кабә хаҗир икәнен точно беләм. Татар радиосында иң яраткан тапшыруларың ниндиләр алар? Мин яратам иртәнге тапшыруны сөйләшеп утыра торган. Анан бүреләр белән бию тапшыруын бик ярата идем. Хәзер ул Үзең булдым ул тапшыруда? Булдым, әйе. Булдым. Менә шундыйрак передачаларны яратам инде. Халык белән эшли торган. Бүгенге концертта, зур концертта кем матур итеп киенгән әйтәле? Кем иң стильле дип әйтик? Кем инде? Күрсәтеп тормыйм бармак белән. Беләм, клип төшергәнсез. Клип әзерме инде? Кем белән, нәрсә белән, ничек төшердегез? Аллага шөкер, инде күптән хыялланган. 6 ел Руслан белән яшәп, менә әле генә төшердек клип. Бик тормышчан, бик менә Алла берсе халыкка тамашачыга ошар дип үмитләнеп калам. Җыры да бик тормышчан һәм сценарий TMTV Production белән төшердек. Алар инде төшерсә, ул вообще клип әйбәт дигән сүз инде. Илназ, бүгенге концерт нәрсәсе белән истә калыр икән синең хәтереңдә? Бүген концерт минем хисисит истә калачак. Мин концертка килдем. Һәм бу паркны 3 тапкыр әйләндем. Мин машина куярга урын таба алмадым. Менә шушы концертка килгәч, бу концертның масштабына шакладым. Дөрестән дә, менә үзегез күрәсез, монда шыгырым шыгырып кеше. Ул 3 яшьлек балалардан башлап, безнең хөрмәткә лаеклы, ак яулыклы 60-70 әбиләр, яшьлек әбиләребез дә бар. Менә шунсы куандыра. Мәскәүдә татар радиосын тыңлыйлармы? Тыңлыйлар әлбәттә. Иң шәп радио, иң тәкә радио бит. Татар радиосын тәүлекнең нинди вакытында тыңларга кирәк? Хаким әйт әле. Көн саен. Көн буе. Хаким бит инде сезнең янәшәңдә һәр вакытта аралаша торган кызлары белән таныштырамы? Беренче рөхсәт сорыймы? Кайсылары белән таныштыра, кайсыларын күрсәтеп тә тормый. Ә ошамаган кызларны әйтәсеңме? Менә бу кыз сиңа килешми, аралашма дип. Аралашма дип әйтмим инде. Менә бу кыз миңа калса сиңа килешми дип. Ә Хакимгә нинди кызлар туры килә икән? Ой, андый белмим. Тыкмач кисә торган кызлар. Менә ул тыкмач ярата бик каты. Миңа ди тыкмач кисә белә торган кыз кирәк ди. Рамил Галимжанов Әлмәттән килгәндә татар радиосын тыңлап киләм икән. Нәрсәләр тыңлый? Мин Әлмәттән килгәндә обязательно татар радиосын тыңлыйм инде. Нинди тапшыруларны яратып тыңлыйсың икән? Мин хәйерле иртә Австралия тапшыруларын обычно тыңлыйм. Иртәнге радиоларны әзерәк. Музыкаль коймак тыңлыйм. Илмира Сөләймановадан киткәнсең икән дип ишеттек. Димәк, Илмира Сөләйманова белән мәхәббәт тарихы тәмам. Тәмам дип. Тәмам түгел инде без менә Солянка концертларында җырлыйбыз, но аның концертларында мин булмыйм. Үкен мисем булсын киткәнгә. Мөмкин мен нормально без нормально. Ирәү гитләдеме? Хал инде сорадымы? Сорады инде. Мен ну җырлар без әле, может, киләчәктә. Мисең үзең генә килеп чыкмас дип. Урыңмый? Дилә, ни өчен татар радиосы иң популяр радиоларның берсе? Чөнки татар радиосында иң популяр җырларны яңраталар. Бүгенге бәйрәмгә ничек әзерләндең? Мин беренчедән үземнең соңгы вакытта иң яраткан күлмәгемне киеп килдем. Рәсмен ялтырауыклы. Татар радиосында иң яраткан алып баручың кем ул? Гөлназ Сафарова. Татар радиосын ничек яратасың, Гөлназ? Күрсәт әле. Бик яратам. Карале, татар радиосында эшләгән кеше һәр вакытта да уңышка ирешә аламы? Дөрестән дә шулай микән ул? Мин гомумән эшләгән кеше уңышка ирешә ала дип саныйм. Мен татар радиосында эшләгән кеше бигрәк тә, чөнки монда эшләр өчен көч, күп көч түгәргә кирәк, тырышлык куярга кирәк. Ә тырышкан кеше, көч куйган кеше, ул тырыша тормаша алга бара һәм әлбәттә зур үрләр яулый. Һәм шулай әйтергә кирәк, менә телерадио алып баручыларны карасак, радиода радио трамплин булган журналистлар, алар
зур уңышларға ерішә. Радио Ирәтә дисем килә, зур мәктәп. Татар радиосы командасы нинди ул? Татар радиосы командасы бик бердәм ул. Тырыш, һәм иң беренче төп сыйфаты безнең команда креатив. Салават, күптән түгел генә гүзәлемнең туган көненә син үй бүләк иттең. Син үзеңә зыян иттең түгелмесең, икенче елга тагын да кыйбатрак бүләк ясарга кирәк булачак. Юк, бу бит хыял иде. Безнең икебезнең дә хыялы иде. Һәм нәкъ менә шу туган көнгә китереп, без 28 аның туган көне 27-се безнең инде сделка булды. Һәм инде мин ул көнне гүзәлемнә шунда алып бардым да бу йортны күрсәттем. Һәм инде менә бу бүтәге безнең ни студияда утырып, нашлы аралашып утырып, ул бер әйдем менә шундый аудиторияда монда тамашачы утыра. Алар сиңа кычкырып браво, калкыштылар. Ул гел икенче бит инде, икенче. Ну һәм инде менә шундый туры эфир формасында. Без инде хәтта тегеннән юлдан килгәндә карыйбыз, Айваз белән Айсылу утыралар, нәрсәдер алып баралар, зажигайтлар. Бу кызык, в общем, кызык. Гүзәлем, сиңа сорау ул да булса, бу дөрестән дә шулай микән? Сездә тиздән бәби булырга тиешме? Мен ол сұрауға жауап бермім, ләкин біз бұл елні концертларымыз білән шықмаймыз, біздің отпуск. Демек, мен ойлаған, мен нәрсе ойладым, бәлкі шыңға ашырға мүмкін, әйме Салават? Бәлкі шыңға да ашырға мүмкін, әйе. Эльмира, көз алдыңа кетір, син кіші яшам етірған отырауда, сенің білән Эльмира Нахимова һәм Рамил Галимжанов. Сізге бір гіне күйме кетірелер, анда сен өзің білән бір кішіндегіне алырға мүмкінсің. Кімді аласың? Икісін де жіберем, өзім қалам. Матур жауап. Син исән калырга мөмкинсең, кимәгә кем белән булса да утырып китсәң. Кеше яшәми торган утрауда калсаң, үләсең. Кемне аласың? Дамир, син мине килеп аласың. Иремә смс язам, килеп алыр әле. Мин сез кая китсеннәр. Нишлисең? Әйдә төшерин. Ник? Әйдә бирин белән сорау. Сәхнәдә нәрсә эшләргә ярамый, Илдар әйт әле. Сәхнәдә нәрсә эшләргә ярамый? Хәзер нәрсә эшләсәң дә килешә инде. Хәзер белмим, нәрсә эшләргә ярамый дигән әйбер. Карап торам синең бераз менә монда. Ни? Үсә башлады. Аллага шөкер, кирәк, мужик кешегә кирәк. Дим, 2 кило атасы кем әйтмешле. Хәзер кирәк инде ул. Бөтен кешегә карап ябыгып җырып булмый инде. Душта нинди җырлар җырлыйсыз сез, әйтегез аны. Душта Зинира опера җырлый күбрәк. Ә мин шансон. Юк дим әле мин иләнмим. Хәзер Зинира күрсәтә. Синтрон диоты, мин кушылып китәм диоты. Нишек уйлыйсыз, быйыл җәй нинди җыр шуның хәтле күп яңгырады, әлеге җырны туктатасы килгән шаклар булды икән. Әйтә дә алмыйм. Нинди җыр? Бөтен җырын да яратып тыңлыйбыз, алай туктатасы килгән җырлар булмады. Үзегезне радиодан ишеткәндә тыныш кына тыңлый аласыз микән сез? Тыңлыйбыз инде. Сәне радиодан тамашачы сырым икән дип тә тыңлыйбыз инде кай вакыт. Теге бізді қоялар ма екен, біз халық сұрайшақ ма екен, біздің шындай өзіміз үшін де қызық енді тыңдау. Радиода ішіту екінші бет ол. Марат, нихаят сен мақсатыңа еріштің. Артур юк қазір, әмі сенің яныңда? Ондай мақсат менде ғұрымда жоқ еді. Артур бүгін қызғанышқа қарсы шерледі. Шығып сәлем айтуға қошты, но мында тайминг бойынша болғаш сәлемдер айтып тұрмадым, шуңа күрә экрандар аша. Артурдан сәлем. Артур бик борчылды, котларга килә алмаганга, шуңа күрә Артурга мин телим терелсен. Артур, хорош балей, давай вставай. Артистлардан кемнәрне күбрәк сагынгансың икән? Бөтенесен шундый каты яратам, бөтенесен шундый каты сагынганмын. Монда тирттербрәк әйттең булган минемчә. Белмим. Татар радиосында эшләр өчен нәрсә эшләргә кирәк икән? Мин үзем дә аптырады мине чакыргач, бәлки шул характерым өчен безнең бөтен дә әз генә тапшырыбыз, хәерле тапшырыл тапшыру ул теге скандальнырак дип әйтим инде, мен шуңадыр бәлки мине чакырганнардыр. Үземнең фикерем бар минем, бәлки шуңадыр Бәлесім нәрсе дәсі келе, Миланда ол бір үк ызданеда отырсақ та, үшіләсәк та енді 15 жыл дәуірінде. Татар радиосына үшкә кіргәш, мен бүтіне екінші түрлі қарай башын татар радиосына, шынки коллектив бик яш, алар бик дус, алар да энергетика башқа түрлі. Хәзер мен концерттардан шығып кетем, бұл сезонда мен татар радиосында іштей алмағаныма бик нық мыңсыланып ерем. Хамденуша хәзерге мезгілләрдә отпускыда мы нешле екен, сіләгіз әлі? Хамденуша отпускыда хәзер, енді біне Алла берсе,
келешекте үрияңы, Хамдөлісінің үрияңы шығарылышылары болашақ. Өлем қалық күтіп алыр дейді. Шаққатырға әзір енді сіз әймі? Ой, шаққатырға мен мастер. Дата радиосы диджей болыр үшін нәрсешілерге керек екен. Бірінші вариант, кісен қолын болырға тиеш. Екіншісі, бай танышларын болырға тиеш. Үшіншісі, Айва Садыровның инстаграм аккаунтында историяларына жауап беріп лайклар қойырға керек мекен. Дамер, сен ел сайын мен ашыр сұрауны бересің. Сенің өзіңнің диджей боласы келе ғырсы біздің радиостансыда әлі түгел жауап алғаны жоқ. Сенің сонлаған вариантларың бірсі де тура келмей. Ләкен мен үшінші вариантта бірнеге қадар хақылық бар. Лайклар қойыра керек мен. Бәлкі, әгер де сенің талантың бар екен, тілегің бар екен, һәм сен шыннан да өзіңді диджей бола алырмын деп санасың екен, менем инстаграмға яза аласың. Мен бик еш шылай мұражағат еткендері болды. Қазір іске түшіре алмаймын. Ялғызмасам, хатта біздің мына бүгінгі составта іштеуші диджейлердің бірсі шылайлар бар, айма. Лекті де бұға ие. Мында әлбетте барсы да тұра кішінің өзінен. Мында мен яңа нидер риса бермем, талант, тілек, һәм харизма бір қадар. Жәйге Ашы студия бұйыл шулай ұғышлап келді. Ол бұйыл нәрсесі білен айырылды екен? Бұйыл оңа бір ләкен зұр деп әйтек әлі, зұр айырмалық кірді. Ұзған елінің қатырласағыз біздің 5-тен 7-ге қадар. Біз Бүрілер мен бүйі программасын составы Алмаз Ғылмединов, Әбрих Абриев, Хамин Айва Садыров 2 сағат бойы сөйлесіп отырсақ, бұйыл біз аны бірнеге қадар өзгерттік. Бір сағатын біз Қайырлы ерте Австралия программасы қысаларында бір тема көтеріп сөйлестік Айсауль Нерон білән. Екінші сағатында бізге келді қонаққа артист, өзі ғана түгіл, музыканттар білән, инструменттар білән һәм бір сағат бойы ол өзінің акустик концертін бөлек етті тамашашыларға бірден һәм әлбетте енді тыңдаушыларға. Чүнки бұл барысы да тура эфирде барды біздің. Татар радиосының бас мұхәррірінің ең яратқан жыршысы кім екен? Күнделік плейлистта бик көп жыршылар бар. Татар эстрадасынан алып шетел эстрадасына қадар шұлық мен легендар Queen түркімдерін, Deep Purple-ларды бір реттен тыңдағанда, тыңдарға мүмкін мен яш басқарушыларында шұлық Егор Кридті кіріп кетірген мүмкін мен менің плейлистқа. Енді татарға келгенде Филис Қақиров мына біздің кеше концертте болып кетті. Филис Қақиров менің үшін бүгінгі күндегі сахнада тұрушы, шынан да ең ұзатлы һәм мұңлы жыршыларының бірісі. Не үшін татар радиосында рэп юқ екен? Татар да рэп бар мысың ғымымен? Алмаз, радиоға мәхәбәтіңді білебіз. Сені келесі яңа сезонда радиода ешітешек біз мүлкен біз. Білмеймін, қызғаныш қадыр ма, бәрт қадыр ма радио тыңдаушылар үшін, ләкен яңа сезонда Татар радиосында менің тауышын ішті болашар, ләкен тұры эфирда мен болмаймын. Мен бары тек қазір Татар радиосының тауышы ғана болып қалдым. Радио һәм телевидение, алар нәрсе білен айырыла екен, әйтәлім мен? Көп кіне кіші әйтәлер, әйтек радио һәм телевидение ол бірігі бір деп, ләкен мен мұны білен қазір келешмейм, шынке радио һәм әйтек телевидение ол екі түрлі бір. Радиода көбісінше тұру эфирді ашлейсің, бүтін тапшырыларын тұру эфирге әзірлейсің. Әйтек телевидениеда енді тапшырыларын алдан язырға керек, алдан әзірлерге керек. Но шулай ғалі әйтерге керек, алла берса, біз Татмостова телеканалында шулай тұру эфирді ашлей башлейбіз. Күндізге бізде хотлайн тапшыруға башланып кетешек. Демек, сен енді менің сұрауға жауап бере башлаған. Яңа сезонда міне шынды яңалықлар болашақ. Девам етелі. Әйе, демек, тұру эфирді ашлейбіз. Біздің телевизор қарушылар рахатланып, өзлерінің дусларына, туғандарына сәлемдер жейбері алалар тұру эфирді ашылай бет. Шылай ғынде көп кіне яңа тапшырулар барлыға келе, мақтау тақтасы деген тапшыру. Шылай ғық біз енді яңа тапшыруды әйтіп бола, әйтек тәмлі кіреш қам жырлауы кейіп бүтінлей форматын өзгәрті. Шылай көп кіне тапшыруларының әлі біз упаковка деген әйбірді өзгәрті біз. Яңа түсілер кіртешек біз біздің телеканалға қамінде. Бартек біздің телевизор қарушылар тағында көбірек қарасындар деп сөйлесі келе. Қамінде біздің білен бұлығыз Татмостова сізді ярады. Бұш уақыт барлыққа келгенде сен Татар радиосын тыңлайсың бекен, яйсе Татмостова телеканалын қарайсың ба? Но қазір мен шын көңілден айталам. Менім көбісінші мен Татмостова телеканалын қарайым. Сен білесің менім әйтек кабинетте да телевизор тұра, қамінде ол күні бойы қабынған, қам күні бойы мен анда Татмостова қарайым. Шылай оғынде біздің үйде де Татмостова телеканалы сөнмей. Менде біздің телевизор қараушыларда шылайдыр деп мені шанып қалам. Динам Аратын, әйтіңіз әлі, Татар радиосында яңа идеялар, яңа проектлар нешік барлыққа келе екен? Сілеп жіберіңіз әлі.
Татар радиосында яңа проектлар ол әлбәттә бер генә кеше эше түгел, ул әлбәттә команда бергә утырып, креатив идеяларны булдыру безнең иң көчле команда булганда гына шундый зур күп креатив идеялар барлыкка килә ала. Бу әлбәттә һәр берсенең пиар җитәкчесенең дә, музыкаль редакторның да баш мөхәррирнең дә эше, шуңа күрә моны бер кеше генә дип әйтеп булмый. Гомумән команда белән утырып, атна саен без шундый проектларны эшләргә дип максат куябыз һәм шуңа ирешәбез дә. Динамо Радовна, әйтегез әле, сезнең Instagram историяларыгызга ничек эләгергә икән? Җыр нинди булырга тиеш? Җыр нинди булырга тиеш, ул күбрәк минем кәефтән торадыр бәлки. Гомумән татар радиосының барлык җырларын да мин бик яратып тыңлыйм, әлбәттә татар радиосын. Ләкин менә кәефкә карап, мин урнаштырам җырны. Әгәр дә минем кәефем һәм шул җыр туры килә икән, мин ул җырны урнаштырам. Кызлар, эмоцияларыгызны сүзләрсез генә күрсәтегез әле. Кычкырырга ярый. Татар радиосына бар тик оңышлар телим. Менә мине зур сәхнәгә татар радиосы аркылы килеп чыктым. Анда җырымны биреп, шунда күреп алып, шунда менә хәзергә иҗат белән шөгыльләнәм. Рәхмәт аларга бик зур. Аларда булса карават креатив, тырышлык, үз иҗатыга, үз хезмәтенә беләсезме, үҗәтлелек. Һәм аларда булсын дип әйтәсе килми, аларда ул бар. Нәрсә булмасын, ул үҗәтлелек битмәсен иде. Иң беренче ратта озын гомер телим татар радиосына. Чөнки бик күп кешедән иштем кайсы радионы тыңлыйсыз, татар радиосын тыңлыйбыз дип әйтәләр. Нәрсә булсын? Барса яхшы булсын. Иң яхшы көннәре һәр вакытта да алда булсын. Татар радиосы сине чын күңелдән туган көн белән тәбрик итәбез. Сиңа озын-озак гомер телибез. Шушылай иттереп сезнең тыңлаучыларыгыз елдан ел артып торсын, көннән көн артып торсын. Озын гомерле булыгыз. Менә 17 ел эшләп, Аллаһ шөкер татар радиосы, татар теле радиосының арасында иң беренче баскычларда тора. Һәм әлбәттә моңа сәбәп команданың көче, команданың егерлеге, команданың үҗәтлеге, команданың креативлыгы. Менә әле күп еллар эшләгәннән соң да шушы санап киткән әйберләр бетмәсен иде бездә. Хөрмәтле татар радиосы, һәм инде хөрмәтле коллегалар, кемнәр татар радиосында эшли, кемнәр татар радиосы дигән шәп радионы булдыра, барыгызны да чын күңелдән котлыйм. Үз-үземне котлыйм, чөнки мин дә татар радиосында ниндидер өлеш керткән кеше. Һәм Гомумән әйткәндә, бәйрәм белән ура дип әйтергә кирәк. Безнең ел саен шул бер үк девиз алга, артка карамаска. Гомумән шундый креатив идеялар булып торсын, безне тамашачылар, тыңлаучылар тыңласыннар. Без инде аларга карата мәхәббәтебезне шул матур проектлар, яңа җырлар белән җиткерербез дип уйлыйм. Шуңа күрә хөрмәтле татар радиосы, сезне туган көнегез белән котлыйм. Барлык шунда эшләүче кызларны, егетләрне һәм әлбәттә татар радиосын оештыручыларны. Бу радио булмаса, әлбәттә татар халкы күп нәрсә югалткан булыр иде. Күп еллык менә инде бергә эшләп киләбез, һәм инде алдагы тормышта да бергә эшләргә исән сау булыгыз. Алдагы сезгә тыңлаучыларыгыз күп булсын дип әйтәсем килә. Татмустыбыга инде караучыларыгыз күп булсын, һәр вакыт креатив идеялар булдырып торыгыз, һәм уңышлар сезгә. Татар радиосына әлбәттә теләкләребез изге, рәхмәт аларга, дөрестән дә. Чөнки җырчы белән менә тамашачы арасында күперне шушы радио сала, алар ишеттерәләр. Рәхмәт шулай матур эшләгәнгә, бергә матур итеп киләчәктә эшләргә язсын. Хөрмәт итәбез, яратабыз. Татар радиосы. Менә шул татар радиосында булган яш энергетика югалмасын. Анда һәрбер тапшыру, һәрбер кешенең эшләве, эшкә килүе, китүе, киенүе, анда бөтенләй башка төрле атмосфера. Менә шуны югалтмасыннар иде дип мин шуны телисем килә. Татар радиосы исән сау булсын. Үзем татар радиосына турыдан-туры кагылышлы кеше. Мине һәрдаим концертларга чакырып торалар. Шуңа күрә миңа бик кадерле
радио. Дуслар, шулай итеп, Татар радиосы 17 яшьлеген грандиоз рәвештә билгеләп үтте. Вәгъдә әйтелгәнчә, популяр артистлар, популяр хитлар булды. Һәм инде без Татар радиосына бар тик уңышлар теләп, сау булашабыз. Мин Дамир Зинатуллин, пока-пока. Үземә йөкләнгән авыр эшне башкарып чыктым. Сөйләр сүзем дә бетте кебек. Инде барыгызга да шәп эш атналары, кайыннар мәхәббәт теләп мин иркә сезнең белән сау булашам.